Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Финик оешмасына кергән татарстанлыларның гомуми югалтулары 250 миллион сумга җиткән. Оешмага нигез салучыларның берсе Кирилл Доронинның апелляция шикаятенә карата суд нинди карар чыгарды? Бу хакта Рания Абдрахманова. Алмагычларны ни өчен киткәннәр? У нас произошла трагедия, да, это наше место, это наша историческая память. Югарыслан районындагы данлыклы алма бакчасының язмышын ничек хәл итәргә җыйналар? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Сукба итләр мәсьәләсе һаманда кискен тора. Без нәрсәдер һаманда көтүп, ниндер яңа законнар кабул иткәннән соң ул хәл ителер дип уйлыйбыз. Татарстан иҗтимагый палатасында бу мәсьәләне шишәр өчен нәрсәләр тәкъдим иттеләр? Тулырак Динә Исамдинова. Татарстанда коронавирусның кайсы штаммы күбрәк очрый? Индийский штамм тоже распространяется быстрее и он более контагиозный. Мәктәпләрдә 1 сентябрь белем бәйрәме ничек узачак? Фәрүзә Мәҗитова репортажында. Тормыш иң яхшы укытучымы? Белем бирү, тәрбия бирү. Алар бүген дә кирәк, киләчәккә дә эшләргә торган эш. 100% Татарстан халыкара онлайн форумында бүген мәгърифәттәге нинди мөһим проблемалар хакында фикер алыштылар. Айгөл Бәдретдинова репортажында. Татарстанның югары суды Финика оешмасына нигез салучы Кирилл Доронинның апелляция шикаятен кире какты. Ул 28 сентябрьгә кадәр тикшерү изоляторында калачак. Исегезгә төшерәбез, Кирилл Доронин мошенниклык юлы белән акча үзләштергән дип шикләнелә. Аны 30 июльдә кулга алдылар һәм тикшерү вакытына изоляторда торырга кирәк дигән карар чыгарылды. Тик Доронин моның белән килешмәде. Бүгенге суд утырышыннан ул ни көткән? Пирамидалардан зыян күргән халык нинди адымнар ясый? Бу тема буенча соңгы яңалыкларны Рания Абдрахманова җиткерер. Прошу встать. Суд залында прокурор Кирилл Доронинның адвокаты һәм бер төркем журналистлар Финика лидеры утырышта тикшерү изоляторыннан видео элемтә аша катнаша. Кирилл Доронинны 30 июль көнне тоткарладылар. Казанның Вахитов районы суды аны тикшерү барышында изоляторда утыртырга дигән карар чыгарды. Тик ул моның белән килешми. Судта катнашкан шаһитларның, зыян күргән кешеләрнең гаризаларында Доронин аларның акчаларын урлаган кеше дип язылмаган. Шулай ук материалларда аның җинаяткә катнашы булганлыгын дәлилли торган фактлар юк. Кирилл Доронин тикшерү барышында арестына җибәрүләрен сорый. Алда бакча үзләштергән дигән фикер белән килешми. Мин кеше милкен урламадым. Гаризаларында кешеләрнең ник мине гаепләүләрен аңлата алам. Мин бит оешманы халыкка тәкъдим итүче идем. Ул 3 ел әйбәт кенә эшләде. Проблема соңгы айда гына килеп чыкты. Прокуратура вәкиле Вахитов районы суды карарын үз көчендә, димәк, Доронинны СИЗОда калдыруны сорады. Суд алар белән килеште. В отношении Доронина Кирилла Леонидовича меры пресечения без заключения под стражу оставить без изменения, апелляционную жалобу адвоката Доронина без удовлетворения. Ул арада полициягә зыян күрүчеләрдән яңа гаризалар килә тора. Әле 2 көнлек кенә Финика оешмасына карата язылган гаризаларның берсе буенча иң зур югалту 17 миллион сум булса, бүген әлеге сумма 5 тапкыр күбрәк 80 миллион. Татарстан буенча зыян күрүчеләрнең гомуми югалтулары 250 миллион сум. Аларны үзләштергән дип шикләнелүче тагын 3 кешене бүген федераль дәрәҗәдә эзли башладылар. Алар барысы да финанс пирамидасы эшчәнлеге алып баруда шикләнелә. Обвинение в совершении преступления, предусмотренного... Алар Россия җинаять кодексының мошенниклык маддәсе буенча гаепләнә. Бу кешеләр 2018 елдан бирле Финика оешмасы исеменнән югары нәтиҗә бирәчәк инвестиция дип акча җыйганнар. Янәсе акчаны фонд базары һәм криптовалютага салалар. Оешма Россиядән читтә теркәлгән була, әмма тикшерүчеләр инвестиция эшчәнлеге алып барылмавын ачыклый. Бүген зыян күрүчеләр берләшеп нишләргә дигән сорауга җавап эзли. Күмәк гариза язганнар, аны генераль прокуратура һәм полициягә җибәрергә җыеналар. Социаль челтәрләрдәге чатларда меңләгән зыян күрүче фикер алыша. Лидерларда акча бар бит, аларның исемнәрен күрсәтеп гариза язсак, кире кайтармаслармы? Әйе, мин үзем гаепле. Акчаларны үзем биргәнлегемне дәлилли дә алмыйм. Әмма зыян күрүче буларак гаризаны барыбер язачакмын. Исәнмесез, мин ерак көнчыгыштан. Әйтегезче, гаризаны Казанга онлайн язып җибәреп була микән? Яки полициягә яшәгән урын буенча мөрәҗәгать итәргәме? Дүшәмбе көнне хокук сакчылары халыктан алынган гаризалар санын яңартачак. Димәк, зыян күләме миллиардка җитәргә мөмкин. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Югары Слан районының Ключище авылы янындагы Донлыклы алма бакчасы язмышы ничек хәл ителер? Исегезгә төшерәбез, монда Нарышкин, Получи утарындагы бер гасырлык агачларны май айында кисеп атканнар иде. Соңрак билгеле булганча, участок торак йортлар төзү өчен сатылган. Хәзер халык бу Донлыклы урынны әлегә исән калган Юкә бакчасын район балансына кайтаруны сорый. Бүген Югары Сланда бакча язмышы турында фикер алыштылар. Нинди фикерләр яңгырый? Илдар Сафиуллин шул хакта. Вот посмотрите, что осталось от этих садов. Бу Югары Слан районының Ключище авылы янындагы алма бакчасы май айында бирдә 200 якын алма агачны кискәннәр. Җирле халык әйтүенчә, алма бакчасы 18 гасырда утыртылган. Монда яшәүчеләр әле дә зар елый. У нас произошла трагедия. Бездә фаҗига килеп чыкты. Бу безнең тарихи урыныбыз, горурлыгыбыз. Это преступление. Бу җинаять ул безнең иң яраткан урыныбыз. Шунда алма ашап йөри идек. Алмалар бик тәмле иде. Странно, что бу урынның шундый тарихи әһәмияткә ия булуы исәпкә алынмыйча сатылуы бик сәер күренеш. Мондагы аллея Татарстан өчен генә түгел, ил өчен дә уникаль. Хәзерге вакытта монда менә шундый күренеш. Менә дөрес, барлык агачларны кисеп атканнар дип әйтеп булмый. Менә шулай матур гына үсеп утыручы һәм шактый гына алмалы агачларны да күрергә мөмкин. Ләкин күпчелек менә бу якта кисеп ташланган, кырыган ботаклар һәм агачлар шулай аунап ята. Аида Гайфетдинова бу хәлгә битараф булмаучы кешеләрнең берсе. Идел елгасы буенда бик матур ял урыны ясап булыр иде ди. Но, к сожалению, ее уже нет. Кызганыч ул инде юк. Булган нәрсәләрне юалтасыбыз килми. Алма бакчасын тыргызырга мөмкин. Монда шулай ук 4 аллея да бар. Вы получили разрешение на вырубку деревьев? Танышлыгын югалткан халык Югары Слан районы җитәкчелеге территорияның хуҗасы, төрле белгечләр бүген бу мәсьәләгә ачыклык кертү өчен түгәрәк өстәл янына җыелды. Яблоневые деревья и липовая аллея являются частной собственностью. Он имеет разрешенный вид использования для индивидуальной жилой застройки. Әлеге җирләрнең хуҗасы бүген үзе дә бирде. Участок был мною приобретен в 2010 году. Бу җирне мен 2010 елда сатып алдым. Салымны вакытында түләп барам. Бернинди бурычым да юк. Бу тирәдәге җирләрне дә сатып алдылар. Карт алмагачларны кисеп йортлар төзеделәр. Миңа булган гаепләүләрне урынсыз дип исәплим ди Роман Гущин. Җыелышта әйтүләренчә, бүгенге көндә сату алу эшләренең законлы булу-булмавын хокук органнары тикшерә. Хәзер территориядә бер нәрсә эшләргә ярамый. Канун бузу очрагы ачыкланса, бәхәс куптырган участокның хәзерге хуҗадан район милкенә күчү ихтимал. Следственный комитет, прокуратура, хәзер результатын белгәчтен инде. Андарсы уйлыйбыз инде. Алар кайтарырга булышса, ул җирләрне. Районга. Значит, дөрес юлдан барабыз инде. Андарсын бакчасында кешесенә кертергә, аллеясында. Алма бакчасы һәм ул тирәдәге объект тарихи мирас реестрына кертелмәгән территорияны республика программасына кертеп төзекләндереп буламы? Включение объектов. Ниндидер участокны дәүләт программасына кертеп төзекләндерү өчен төп шарт җир дәүләт карамагында булырга тиеш. Ә бу очракта ул шәхси кулда. Җирне сату эшләре законлы башкарылганмы? Ни өчен бу урыннарның тарихи әһәмиятен моңарчы исәпкә алмаганнар? Хукук сакчылары тикшерүне сентябрь ахырында төгәлләргә тиеш. Югары Слан районыннан Илдар Сафиуллин, Мурат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Алабуга районында законсыз төстә балык тотучыларны кулга алганнар, браконьерларга каршы көрәшүче инспекторлар, полиция хезмәткәрләре белән бергә Покровская Синтяк авылы янында Шулман елгасында 2 ирне тоткарлый. Аларның 4 ятмәсенә 200дән артык балык эләккән була. Шигә, корбан, җәен һәм бәртәсләр. Табигатькә 375 мең ярым сумлык зыян салынган, материаллар хукук сакчыларына тапшырыла. Браконьерларга карата су ресурсларыннан законсыз файдалану маддәсе буенча җинаять эше уйлыйлар. Камчатка ярым утравында хәрәкәткә очраган Ми-8 вертолетының хәбәрсез югалган пассажирлары арасында Йоршалада туып үскән Кирилл Скварников та булган. Исегезгә төшерәбез, фаҗига кичә иртән килеп чыга. Туристларны экскурсиягә илтүче очкыч Курил күленә баткан. Вертолетта 16 кеше була, өчесе экипаж хезмәткәрләре, 13 пассажирлар. 8 кеше йөзеп чыгалган, калганнарын эзлиләр. Тикшерү комитеты һава транспортын эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу маддәсе буенча җинаять эше кузгаткан. Татарстан Мордовия урманнарындагы янгынны сүндергә ярдәм итәчәк. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 45 хезмәткәре әлеге төбәккә юл алды. Аэромобиль төркем составында 3 автоцистерна, КАМАЗ автомобильләре, күчмә кухня китте. Янгын сүндерү җайланмалары, пычкылар, башка җиһазлар алганнар. Мордовиядәге табигый тыюлык август башыннан бирле яна. Андагы аеруча катлаулы участокларда Идел буендагы 7 төбәктән килгән коткаручылар эшли. Кырылык һәм көчле җил утны тарата гына. Бүген күрше төбәкләрдәге янгын төтене Татарстанга килеп Идел буе федераль округында тагын бер атна дәвамында аномаль эссе булачак дип фаразлыйлар. Татарстанда да 20 августка кадәр урманнарда янгын чыгу куркынычы аеруча зур.
Соңғы тәулікте Россияда 22 меңнен артық кеше коронавирус яқтырған узғаны белән чагыштырганда 345-ке артыграк. Мәскәүдә 2000 ярымнан күбрәк кеше авырый башлаган, Санкт-Петербургта 1813, Мәскәү өлкәсендә 1223, Башкортстанда 286. Татарстанда соңгы тәулектә тагын 51 кешегә ковид диагнозы куелган. Аларның 30-ы хастаханәдә дип хәбәр итә республика штабы. Коронавирустан 3 кешенең 2 хатын-кыз һәм 1 ир-атның гомере өзелгән. Республикада 910 430 кеше ковидтан вакцина ясаткан, 720 меңгә якыны икенче дозасында. Татарстанда коронавирусның нинди штаммнары ачыклана, авыручыларга кислород җитәме? Мәктәпләргә белем бәйрәмендә әти-әниләр мәктәптә катнаша алачакмы? Бу сорауларга бүген Роспотребнадзор идарәсе һәм сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре җавап бирде. Республикадагы эпидемиологик вазгыять турында традицион матбугат очрашуында хәлне тотрыклы дип бәяләделәр. Тик прививка ясатучылар кими, беренчесен ясаткач, икенчесенә бөтенләй килмәүчеләр арта. Хастаханәләрдә буш урыннар калганмы? Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Индийский штамм тоже распространяется быстрее, и он более контагиозный. Соңгы вакытта Татарстанда коронавирусның 2 штаммын еш ачыклыйлар. Индия һәм Британия штаммы. Индиянеке тизрәк таралучан 83 очрак теркәлгән, Британия штаммы 32, Америка штаммы әлегә юк. Они появляются. Штамнар үзгәрә, без барлык төрләре буенча эшлибез. Ауруны йоктырырга мөмкин булган кешеләр белән еш аралашучыларны вакцина ясатырга чакырабыз. Бүген коронавирусның яңа төрләре барлыкка килү безнең вакцина ясатмабыз нәтиҗәсе. Татарстанга бүген вакцинаның яңа дозасы кайткан, 27 мең дана Спутник V, 8 мең ярым доза Спутник Light. Чит ил кешеләре прививканы түләп ясата ала. Тик статистика буенча вакцина ясатучылар кими. Беренчесен ясатып, икенчесен ясатмаучылар арткан. Шундый 20 меңнән артык очрак билгеле. Бүген 18 яшьтән өлкән булган татарстанларның 30%-на прививка кодалган. Беренчесен ясатканнан соң ярты ел узып, икенчесен ясатучылар 2013 кеше исәпләнә. Республикадагы 52 ковид госпиталендә хәл тотрыклы, 5400 ятакның 1080-е буш. Дарулар да җитә. Владикавказдагы кебек очрак килеп чыкмасын өчен кислород системаларын кат-кат тикшергәннәр. Проведены дополнительные меры. Татарстан хастаханәләрендә кислород баллоннары җитәрлек дәрәҗәдә. Кислород станциялары ватыла калса, запас бар. Дәваланучыларны кислород белән тәэмин итүдә тоткарлыклар юк. 1 сентябрьдә мәктәпләрдә беренче кыңгырау чыңлаячак. Белем бәйрәменә әти-әниләргә керергә рөхсәт. Бары тик санитар таләпләрне үтәү мәҗбүри. Укытучылар да тулысынча прививка ясаткан булырга тиеш дигән таләп юк, диде Любовь Авдонина. Роспотребнадзор һәм сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре коронавирустан прививка ясауны озакка сузмаска киңәш итә. Чөнки тиздән көз, грипптан да прививка кирәк булачак. Ике вакцина арасы 1 айдан да ким булмаска тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Мәҗбүри чиплаштыру сугбай хайваннарны үзенә сыйндырган приютларга ярдәм күрсәтү, стерильләштерүнең мобиль пунктларын булдыру Татарстан иҗтимагый палатасында бүген шул турыда сөйләштеләр. Анда урам этләре проблемасына багышланган түгәрәк өстәл узды. Хайваннарны яклаучылар, приют хуҗалары, ветеринарлар, район башлыклары һәм депутатлар нинди тәкъдимнәрен җиткерде. Динә Хисамидинова материалында. Он вчера еще вроде был живой. Бу Яшел Үзән районының Айша авылында булган соңгы очракларның берсе. Сугбайтлар гаилә фермасына һөҗүм итеп 15 бозауга ташлана, 8-ен үтерәләр. Ел башыннан республикада хуҗасы этләрнең 1000нән артык кешегә һөҗүм итүе билгеле. Татарстан президенты бу мәсьәләне шишәргә дигән буйрыкны майда ук биргән иде. Бүген белгечләр мәсьәләне шишу турында сөйләшә. Тәкъдимнәрнең берсе стерильләштерү. Әгәр дә шушы мәсьәләне безнең халык анлап, бәлки менә шушы мәсьәләгә күпмедер субсидия биреп кешеләрне, менә бит инде безнең кадәр бу өлкәдә Саба районы бик матур гына эшләп килә. Һәм әйтергә Казан шәһәре, аның менә җитәкчесе безнең Илсур Рәисов Метшин бу мәсьәләгә игътибар бирә. Һәм төрле урыннарда буның сикендә кастрация уздыралар. Менә шушыларны эшли алганны бит калган районнарда да эшләп була торган шушындый эш бит инде. Республика районнарында стерильләштерүче ветеринар табиблар җитми, Аксубайда алар гомумән юк булып чыкты. Республикада бары тик 15 приют эшли, алар шәхси, димәк хәйриячеләр акчасына хезмәт күрсәтәләр. Ел сайын сугбай хайваннар мәсьәләсен кайгыртырга дәүләт бюджетыннан акча бүленә. Есть потребность. Бу бит бик күп акчалар түгел, без бары тик 32% эшне генә башкарабыз. Димәк, бу өлкәдә кагыйдәләргә туры китереп эшләүчеләр юк. Безгә шәхси приютлар белән бергәләп эшләргә кирәк. Хезмәт күрсәтү базарын булдыру зарур. 2020 елда кертелгән федераль закон буенча сугбай этләрне стерильләштерәләр һәм торган урынына кайтаралар. Аларның агрессив булганнарын гына приютта калдырырга рөхсәт. Әмма хайваннарның никадәр усал булуын билгеләүче рәсми ысуллар да, кагыйдәләр дә юк. Шул исәптән этләрне тоту белән
шөгыльләнгән оешмаларны контрольгә алырга кирәк диделәр утырышта. Федераль канунга үзгәреш тәкъдим итәләр, шул исәптән тотылган сукбай хайваннарга чип кую зарур. В дальнейшем мы можем... Киләчәктә чипта сакланган мәгълүмат буенча бу утны кем тоткан, аны стерильләштергәннәрме, тиешле прививкасы кадалганмы икәнен белеп булачак. Сукбай хайваннарны чиплаштыру оешмалары бәйсез булырга тиеш дип саныйм. Халык белән дә эшләргә кирәк. Чыгарганда вроде агрессив түгел, андары кешегә ташлана. Шуның өчен безгә булдырмаска кирәк, любой җирдә андый итләрне ошату. Әгәр дә без аны тыя алсак, безнең шәһәрләрдә дә сукбай итләр нык кимәячәк. Татарстан иҗтимагый палатасында бүгенге очрашу нәтиҗәле узды ди катнашучылар. Бүген шундый бик нәтиҗәле сөйләшү булды. Мин шанасым килә, бу мәсьәләне бүтән әле күбрәк тә һәм масштаблырак хәл иткән Татарстанда монысын инде булдырмыйчы булмый. Киләчәктә сукбай хайваннар мәсьәләсен чишүдә комплекслы проект булдыру каралган, шул исәптән дәүләт приютын төзү нияте дә бар. Айдар Метшин Түбән Кама бу эшне башлап җибәрергә әзер дип белдерде. Динәй Самдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Халык бәйе арта дип зарлангач, монополиягә каршы федераль хезмәт зур кибетләрне тикшерә башлады. Гаеплеләр исемлегендә кемнәр бар? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан кырларынан яхшы хәбәрләр килеп ирешә. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре 2 миллион тоннадан артык уңыш җыярга өлгергән. Бу республикадагы чәчүлек җирләрнең 83%-ында урып җыю эшләре тәмамланган дигән сүз. Гектарыннан якынча 16 центнер ашлык суктыралар. Саннар узган елныкына караганда кимрәк. Татарстанда үткән ел 5 миллион тонна уңыш алынган иде. Гектарыннан уртача 35 центнер иде. Быел уңыш күләме буенча Тукай районы алдынгы. Монда гектардан 23 центнер чыга. Тәтештә 22, Чистайда 20, Уракны Зәй районы тәмамланды. Эшләр Чистай, Нурлат һәм Мөслимдә дә ахырына якынлаша. Авылларны саклар өчен ни эшләргә? Бүген бу темага Волга эксперт клубы вәкилләре фикер алышты. Алар билгеләп үткәнчә, хәзер Татарстанда 900 мең кеше авылда яши, ләкин 60 меңен генә эшли. Яшьләрнең күбесе яхшы тормыш һәм зур табыш эзләп шәһәргә китә. Бу учратында авыл хуҗалыгы өчен кадрлар җитмәү, авылларның юкка чыгу һәм гореф-гадәтләрнең онытыла бару проблемасын китереп чыгара. Бүген хәлне яхшырту өчен нинди чаралар тәкъдим итәләр, белгечләрне Шулпан Касыймова тыңлады. Людей на селе удерживают в первую очередь работа и деньги. Гүзәл Сәнҗапова Уралдан туып үскән кечкенә авылын саклап калу өчен махсус проект булдыра. Үз эшен ачып, балдан тәм-томнар пешереп сата башлый. Шулай итеп, авыл халкына эш урыннары булдыра. Было понятно, что нам нет смысла. Без дәүләт ярдәменә генә ышанып ятмадык. Мин өлкәннәрне дә эшкә җәлеп иттем. Үз тырышлыгыбыз белән продукция җитештереп сатабыз. Балалар бакчалары булдырдык, мәдәният йорты салабыз. Киләчәктә кибет, ипи пешерү урыны мәктәп булдырырга телибез. Чөнки яшәр өчен инфраструктура да кирәк. Гүзәлнең фикерен Волга клубы белгечләре дә хуплый. Татарстанда бу өлкәдә күп эш башкарыла. Президент программасы буенча юл, мәдәният йорты, ФАП һәм башка социаль объектлар төзелә. Мы должны обеспечить. Без бу фапларны белем бирү үзәкләрен һәм мәдәният йортларын саклап та тота белергә тиеш. Иң төп мәсьәлә кадрлар белән тәэмин итү. Бу өлкәдә дә төрле программалар бар. Белгечләр һәр авылның да үсеш планы булырга тиеш ди. Бу өлкәдә Түбән Кама районында авыллар өчен махсус стратегия булдырга телиләр. Мы до конца текущего года Без ел ахырына кадәр һәр авыл җирлегендә үсеш стратегиясын эшләү бурычын куйдык. Ул һәр торак пунктының мөмкинлекләреннән чыгып эшләнә. Булар барысы да халыкка яшәү һәм эшләү өчен шартлар тудырачак. Кешеләр авылда калсын дисәң, фермер һәм эшмәкәрләргә дә ярдәм итәргә, чөнки алар эш урыннары булдыра. Бу хакта дәүләт уйларга тиеш. Хуҗалыклар үзара ярышып эшләсен өчен пошлиналарны киметү зарур, яисә субсидияләр бирергә кирәк. Тәкъдимнәр күп, аларны федераль дәрәҗәгә чыгарганчы эшләп бетерәсе бар. Владимир Путин 1 ноябрьгә кадәр авылны үстерүгә юнәлдерелгән чаралар исемлеген төзергә кушты. Шулпан Касыймова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Тормыш иң яхшы укытучымы? 100% Татарстан онлайн форумының икенче көнендә шул сорауга җавап эзләделәр. Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин танылган Россия журналистлары һәм психологлары үз фикерен җиткерде. Аларны 16 мең тамашачы тыңлый. Кайсы көнүзәк мәсьәләләргә игътибар бирелде, тормыштан нинди сабак алырга мөмкин? Киләсе репортаж шул хакта. 100% Татарстан халыкара онлайн форумының икенче көне бүген Татарстанның милли китапханәсендә башланды һәм бу очраклы рәвештә генә түгел. Бүген биредә белем алу һәм мәгърифәттәге мөһим проблемалар хакында фикер алышалар. Әлеге залда экспертлар, белгечләр, танылган Россия журналистлары, психологлар шушы залда язылган туры эфирны әлеге мизгелдә генә 100 меңнән артык кеше карый. Көтеп алынган форум. Яшьлек, белем бирү, тәрбия бирү, алар бүген дә кирәк, киләчәккә дә эшләнә торган эш.
Рус, татар һәм инглиз телендә барган онлайн форумда интернет аша 16 000 кеше катнашалар. 11 илдән, Россиянең 42 төбәгеннән. Тормыш иң яхшы укытучымы? Шул сорауга җавап эзлиләр. Илнең танылган журналисты Анатолий Вассерман үз фикерен җиткерде. Жизнь лучший экзаменатор. Тормыш ул иң яхшы имтихан алучы дип әйтер идем. Ул үзе белем бирми, шул ук белемне алырга мәҗбүр итә. Чөнки белемне алмасаң, вак-төяк мәсьәләдә дә сине уңышсызлык көтәчәк. Дөньяда авырлыклар шактый. Хәзерге вакытта шуларның берсе пандемия. Балаларга җанлы аралашу җитми ди атаклы Россия галиме психолог Татьяна Черниговская. Пауза в образовании в 2 года. Вы представляете себе катастрофические последствия? Ярый әле заманча технологияләр интернет аша элемтәдә булырга ярдәм итте. Тик күзгә-күз аралашу мөһим. Балаларда кешелек сыйфатларын тәрбияләүдә роле зур булган укытучыны да техника алыштыра алмый. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин мәктәп белем генә түгел, тәрбия дә бирергә тиеш ди. Нинди балаларга белем бирә алабыз, тәрбия бирә алабыз, шунда киләчәгебез була. Менә шуны борчый торган мәсьәләләр үзебезнең программаларны, мәктәптәге, институтларда, техникумларда карала торган программаларны тагын шул яктан карап, яңартып, тәҗрибәне арттырырга кирәк дигән ният белән оештырылган форум. Яңа белем бирү программалары укытучылар өчен мастер-класслар, тамашачыларның экспертларга сорау бирә алу мөмкинлеге форумның икенче көне аралашуга бай иде. Сегодня мы находимся на экваторе. Бүген форумның иң кызган чагы. Безнең чатка бик күп сораулар, тәкъдимнәр килә. Әлбәттә, 3 көн эчендә мәгарифтәге барлык мәсьәләләр хакында сөйләшеп бетереп булмый. Әлеге темаларга карата зур кызыксыну булуын сизәбез. Башка төбәкләр белән тәҗрибә алмашабыз. Россия күләмендә хәзерге вакытта гомумән мәктәпләрне ремонтлау буенча яңа программа төзергә уйлыйлар һәм аның буенча киңәшәләр. Ул безнең программага нигезләнеп эшләнә. Иртәгә 100% Татарстан форумы кысаларында республиканың мәгариф һәм фән министры белән аерым туры элемтә көтелә. Форум сайтында теркәлгән һәркем аңа үз сорауларын һәм тәкъдимнәрен җиткерә алачак. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. 150 яшь укытучы тантаналы төстә рус, татар һәм инглиз телләрендә ант бирделәр. Бүген адымнар күп телдә белем бирү мәктәбендә яшь мөгаллимнәр шул рәвешле тормышларын укытучы һөнәренә багышлый. Алар 2 һәм аннан да күбрәк телле мәктәпләрдә эшләү өчен махсус стипендияле программа буенча укыган. Казан федераль университеты һәм аның Яршаллы, Алабугадагы бүлекләрендә. Анда кайбер белгечлекләр буенча авыл җирендә эшләрлек мөгаллимнәр әзерлиләр. 1 сентябрь көнне меңләгән яшь белгеч үзен укытучы һөнәрендә сынап караячак. Үзегездә бер кыюлык, тәвәккәллек табып, бу профессияны сайлагансыз икән, сезгә киләчәктә уңышлар әлбәттә телим. Бер үзегезне табарга тырышыгыз. Укытучы һөнәрендә минем өчен иң мөһиме ул балаларны ярату, балаларны аңлау, түземлек хисе арттыру һәм дә тырыш булу дип уйлыйм мин. Адымнар мәктәбенә инде мин берничә сәбәп буенча барырга булдым. Беренчедән ул үземнең ияләшенгән зонадан чыгу, икенчедән минем өчен яңа этап. Өченчедән әйткәндә инде һәрвакыт үзеңә ниндидер яңа яклар, яңа үрләр яуларга бер сәбәп. Казанда күп балалы анага ярдәм иттеләр. 6 малай һәм кыз үстергән Наилә Павловага. Аның балаларының өчесе тәрбиягә алынган. 3 сабый үзләре яшәгән йорт янындагы балалар бакчасына йөри, ә менә кичкенәсен 1 чакрым ераклыктагысына илтергә туры килгән. Әни кеше ярдәм сорап Россия Дәүләт Думасы депутатына мөрәҗәгать иткән. Аның һәм башкаларның мәгариф идарәсе ярдәме белән әлеге гаиләнең төпчек баласына да үз йортлары янындагы балалар бакчасында урын булачак. Татарстан министрлар кабинеты социаль проектларын тормышка ашыруда катнашучы коммерцияле булмаган оешмаларга грант бирү өчен конкурс игълан итте. Быел финанслар берме-бер арттырылган, барлыгы 40 миллион сум акча бүлеп бирелә. Тагын бер яңалык, документлар әйләнеше тулысынча цифрлашкан. Гаризаларны бары электрон төстә кабул итәләр. Казанның күп катлы йорт диварларын яңа рәсемнәр белән бизәячәкләр. Бүген тиздән башкалада узачак мәдәни код дип аталган урам сәнгате халыкара фестивале турында сөйләделәр. Картиналар, төрле граффити шәһәрнең үзенчәлеген күрсәтәчәк, туристлар өчен аеруча кызыклы булыр диләр оештыручылар. Фестивальдә Россия, Испания, Болгария, Америка рәссамнары катнашыр дип көтелә. Алар Яңа Савин районындагы Ак чәчәкләр скверы янындагы йортларны бизәячәк. Республика көненә рәсемнәр хәзер булырга тиеш. ГАЗ, Чайка, Мерседес, Москвич бүген Татарстанда 14-нче тапкыр тарихи техника халыкара фестивале уза. Ул Зия калкулыкларында оештырылган. Фестивальне республиканың Дәүләт Советы рәисе, автор ретро-клуб 21 клубы президенты Фәрит Мөхәммәтшин ачты. Ул монда фестиваль машина төзелеше сәнгатен популярлаштырырга, буыннан дуслык ныгытырга ярдәм итә дип белдерде. Фестивальгә бөтен Россиядән 200 ләп автомобиль һәм 100-гә якын байк җыелган.
Bugün 20 nişadan kübrek subjekt ülkelerden kildiler. Менә шушылай энтузиастлар үз машинасы белән, үз хоты белән. Алар өчен бу бәйрәм, безнең өчен бу шатлык. Машиналар 50-60 ел элек ясалган, яшьләр зуррак булган сайын алар дәрәҗәлерәк санала. Гәрчә кай бирләрне карасаң, әле яңа гына конвейердан төшкән сыман Россиядә бер генә булган экземплярлар да бар. Бу машина Lincoln Continental Mark 5 Америкада ясалган машина 1960 елда. Вот, ул машина сатыладыр только бой кешеләргә, миллионерларга гына, шуңа ул чыккан всего 2 ел гына. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru. Сейчас или дороже. В августе берите Nissan от 999 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре РРТ. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло Акмай. Акмай – все как по маслу. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь август в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету «Эконом» всего 990 рублей. Hürmetli teatr sevgililer, Gileskar Kamal Teatrı sizge şehir hem Respublika günü oңайынан 25 avgustdan 29'una kadar o'zining eng populyar spektakllerini taqdim etdi. Biletlar sotuvda 12 yoshdan ulkanlar uchun. Компания «Луидор», официальный дилер УАЗ, представляет новый УАЗ «Патриот» с автоматической коробкой передач и выгодой до 165 тысяч рублей. Электропривод зеркал, подушки безопасности водителя и пассажира, сиденье с боковой поддержкой и подогревом, кондиционер, а также сигнализация с дистанционным управлением. УАЗ «Патриот» – настоящий внедорожник от 964 тысяч рублей. Только в «Луидор», Казань, Сибирский тракт, 59, 8 800 2002 402. Вот это цены! Бомбически выгодная неделя в находке. Порошок стиральный Ариэль 5,7 килограмм 449 рублей. Средство чистящее Санфор Универсал 49,99. Хватай, пока не разобрали. Срок акции по 15 августа 2021 года. Подробности у продавцов. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. У ребенка боль в ушах, не дышит нос и часто болит горло? Обратитесь в медцентр здоровья семьи. Опытные лор-врачи-эксперты, лечебные манипуляции, хирургические операции. Казань, 204 2 700. Hürmetli tomoshachilar, Tinchurin teatri sizni 19 avgustdan 29 avgustga qadar bo'lajak bayram spektakllarida kutib qoladi. Biletlar olurga oshiqsiz. В Казанском цирке с 24 июля новая цирковая программа «Дикая планета». Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышы сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сызмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик август азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260 766. Җөмһүриятебезгә салкын һава массалары үтеп керә. Температуралар түбәнәя, явым-төшемнәр көтелә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнагай Әлмәттә болытлы көн 32 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада урыны белән яңгыр 27 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр җылылык 27 градус. Төньяк көнбатышта, Польша Кукмара Балтачта яңгыр явачак, температура нибары 20 градус җылым. Көньяк көнбатышта, Булгарбай Чүпрәлдә шулай ук явым-төшемнәр 23 градус җылым. Чистая Нурлат Мамадыш Ширмешәндә яңгыр явачак 20 градус җылым. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат.
Доктор Оз федераль шелтерді медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Без иң яхшы табибларны чит илләрдән эзләргә күнеккән. Әмма лаеклы дәвалануны Россиядә дә алырга мөмкин. Доктор Оз медицина үзәгенә умыртка баганасы һәм буыннарның иң авыр очраклары белән мөрәҗәгать итәләр. 70 меңнән артык пациентны без операция ясаудан һәм протез куюдан коткарып калдык. Тулы тормышка авыртуларсыз әйләнеп кайтуның ысулы бик гади. Доктор Оз медицина үзәгенә рәхим итегез. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, яңгыр явачак, көндез 21-22 градус жылы, җил көн чыгыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 55%. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.